килгәнсез сез. Авылыбызга рәхим итегез. Без дусларга һәр чак ачык йөзле, рәхәтләнеп күңел итегез. Шәк-шәктән авыз итегез, рәхим итегез безнең авылга. Менә ул кулашлап та булмый торган 400 еллык имән. Нәкъ шушы урында Әсән елга авылы барлыкка килгән. Ничә еллык тарихы бар авылның? Әгәр дә исәпләп карасак, 16 гасыр ахырында килеп урнашканнар дип әйтелә. Бу инде 400 елдан артыграк булырга мөмкин авылның тарихы. Грозный шукындыру чорлары башлагач инде Казан тирәсеннән эш хуҗалык күчеп шушы җирлеккә урнашкан. Аларның безгә билгеле булган исемнәре әйтергә кирәк. Берсенеке Митри исемле булган инде гаиләнең, икенчесенеке әйтергә кирәк Аксай, һәм өченчесе инде атаклы тимерчеләр нәселе булган. Бүгенге көндә шу тимерчеләр нәселе авылыбызда күп. Бүген Әсән елга авылының 153 хуҗалыгы 500дән артык халкы бар. 2 манара балкып тора. Берсе яңа, икенчесе иске мәчетнеке. Бу борынгы Аллаһ йорты аерым игътибарга лаек. Ул 18 гасыр азагына карый. Төзүчеләре билгесез. Күрәсең шушы авыл кешеләре салган, балта осталары булган бит. Әсән елга мәчете 18 гасыр азагындагы татар-мөселман агач архитектурасының безнең көннәргә кадәр сакланган бердән-бер истәлеге булып санала. Башка авылларда мәчет манараларын кисеп тәгән, безнең бу мәчетнең манарасы киселмәгән. Чөнки ул заманда инде авыл халкы бик дини булган, билгеле, җитәкчеләребез дә динне әйбәт тотканнардыр дип уйлыйм мин. Алар да кисәргә рөхсәт бирмәгәннәр. Һәм инде минем әйтәсе килә, ул заманда минем Җәләлетдин бабай имам булган. Аны шушы авылдан куарга дип әйткәч тәген, авыл халкы аны куарга рөхсәт бирмәгән. Яклап алып калганнар инде. Менә бу дагы күрсәтә, мәчетебезнең манарасы киселмәвендә авыл халкының өлеше зур булган дип әйтеп. Әйе, бердәм ярдәмчел көчле халык яши монда. Бүген авылга юл кергән, утлары куелган, чиста су һәр йортта. Чишмәләр авылга якын итеп җайлаштырылган. Биредә республика программасы буенча капиталь төзекләндерелгән мәдәният йорты һәм мәдәният ил күләм проект кысаларында үзгәртеп корылган модельле китапханә бар. Әле алар турында аерым сөйләрбез. Иң куандырганы авылда яңа йортлар арта. Бу хакта безгә җирлек башлыгы җиткерде. Безнең җирлектә инде 3 авыл керә. Әсән елга, Пишак, Арпаяз авыллары инде 768 кеше яши. 98.5% безнең татарларына. Монда халык үзенчәлекле. Без инде хәзерге вакытта пригородный зонага якынлашабыз. Монда халык күп. Килгән кешеләр дә килә башладылар. Яңа менә урам барлыкка килде безнең набережный урамы менә. Инде хәзер шактый гына йортлар төзеп бара. Хәзер менә Вагиз Зиганшин урамында йортлар, поҗымнар алып йортлар сала башладылар. Юл саласыбыз калды менә. Бу яңа урамнарга инде. Газ керсә, юл булса, тагын халкыбыз артачак инде. Күп җирдә халык булган җирдә күңелле дә бит яшәргә инде. Сүз дә юк, күңелле. Авылның яшәеше, көн күреше белән язмышына буйсынып киткән балалары да кызыксынып тора. Дөресрәге алар күңелләре белән гел шушында. Әсән елга минем өчен ул дөньядагы иң матур, иң чиста, иң тырыш кешеләр яши торган авыл дип әйтәсем килә. Күкмара төбәге бит инде ул минем туган ягым, элек-электән тырыш, һөнәрле халкы белән дан тоткан. Менә безнең авылда да чын мәгънәсендә үз көне белән, үз тырышлыгы белән көн күрүче, тырыш, хезмәт яратучы, шушындай бердәм, ярдәмчел халык кешеләр яши дип әйтәсем килә. Шуның өчен авыл ул әлбәттә күңел түрендә
Қолдан килгәнчә һәрвакыт ярдәм итәсе килә, қолдан килгәнчә булышасы килә, авылны тагында матурлыйсы килә, авылны тагында төзекләндерәсе килә. Шундый ул кызлары барында билгеле инде авыл яши. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Әсәнйылга авылы, Кукмара районы. Бүгенге сезнең белән сау булаш